Hop. Hoppa. Карагыз әле, нинди зур трактор килә. Ого, bu bit Monster Truck. Selam Monster Truck. Selam dostlar. Синең тәгәрмәчләрең бигрәк зур. Мондый кар иемнәреннән көчле двигательле транспорт кына йөри ала. Рәхмәт. Сез нишләп йөрисез монда? Без күңелле уен уйныйбыз. Әйдә, безнең белән бергәләп уйныйбыз. Без балалар яратабыз качыш тотыш уйнарга. Әйдә, безне тотып кара. Көчең җитсә тотарга. Мин бик шат. Алайса, бер үземә генә күңелсез иде. Monster Truck, тот безне.